إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юқтан бар қылып, бізні өзінің игі-шигі болмаған сый-хөрмәтләрендә, киң ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз һәм белегез, Адам баласының бу дөньяда бәхетле булуы, ахирәттә җәннәтле булуы аның шушы тақвалыгына кайтадыр. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Эй иман китергән бәндәләр, эй мөэминнәр һәм мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләдән шын тақвалык белән куркыгыз. Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәп, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрләр сүрәсенең 107-нче аятында әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Без сине, ягъни сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәдне барча галәмнәргә дә фақат Аллаһның, бары тик Аллаһның рәхмәте буларак кына җибәрдек диде. Әйе җәмәгать, Раббыбыз Аллаһ сөекле пәйгамбәребезне барча галәмнәргә дә, для всех миров дип әйтәбез урыс телендә, үзенең рәхмәте итеп җибәрде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям алып килгән диннең, сөекле пәйгамбәребез калдырган тәрбиянең файдасы кешеләргә рәхмәт булып иреште. Ул кешеләр мөэмин булса да, хәтта кафирләр булса да, шушы пәйгамбәребезнең килүеннән алар да зур ярдәм, алар да зур файда күрделәр. Чөнки сөекле пәйгамбәребез үзенең сахабаларын дөрес булырга, гадел булырга өйрәтте, мөэминнәргә карата гына түгел, кафирләргә карата да. Әгәр дә син имансыз белән килешү төзесәң, син килешүне бозарга тиеш түгелсең. Шуңа күрә бу диннең, исламның, иманның файдасын бу дөньяда хәтта кафирләр дә күрделәр. Сөекле пәйгамбәребезнең килүе зур рәхмәт булды, хәтта хайваннарга да, кышларга да, бижәкләргә дә. Без күрәбез, бик күп хадисләр бар. Сөекле пәйгамбәребез диясен ашатмаган өчен бәдәвине ырышты. Ашат дияңне, мәрхәмәтле бул диде. Кырмыска оясын җимергән өчен Аллаһы Тәгалә вахи җибәрде үзенең бер пәйгамбәренә. Сөекле пәйгамбәребез безгә шуны сөйләде. Кошның оясыннан йомыркаларны алган өчен кош килеп пәйгамбәребезгә зарланды. Сөекле пәйгамбәребез: "Кем бу кошның йомыркасын алды? Кайтарыгыз кире. Әнә миңа зарлана" дип кешеләрне ырышты. Менә шулай итеп, хәтта җәмәгать кичкенә генә кырмыскалар да шушы пәйгамбәребез алып килгән дингә шатландылар, чөнки алар да моннан зур файда күрделәр. Шулай ук жаны булмаган үсемлекләр, ничек итеп үсемлекләрне сакларга, ничек итеп елгаларны, диңгезләрне чиста тотырга, пычратмаска, анда йомышларны үтәмәскә, менә бу әйберләрне сөекле пәйгамбәребез сөйләде. Хәтта үзеңнең яшәгән җирең, табигатың, һәрбер нәрсә шушы пәйгамбәребезнең килүеннән олуг файдалар, бәрәкәтләр алды. Сөекле пәйгамбәребезне пәйгамбәр булыр алдыннан Аллаһ Тәгалә иң хәерле укытучы 40 ел тәрбияләде. 40 ел
Аллах пәйғамбәребезне әзірләді ең зор вазифа үшін, ең зор іш үшін, ең зор жауаплылық үшін. Нинди жауаплылық? Ахыр пәйғамбәрлікні ул күтәрергә тиеш иде. Қиямет күніне қадар давам итәшәк. Ахыр пәйғамбәрлік, шушы ахыр шариғатны ул күтәріп кешеләргә ирештергә тиеш. Шуңа күрә Аллах аны үзе тәрбияләде, үзе әзерләде. Пәйғамбәребез пәйғамбәрлік килгәнче гомерендә бер мәртәбә авызына исерткеч ишемлек алмады. Бір қашанда ул хамыр ішмәді. Бір қашанда пәйғамбәребез авызын ашып кемнедер алдамады. Бір кім білмей аның қашандыр кемнедер алдауын. Бір қашан пәйғамбәребез ғайбәт сөйләмәде. Бір қашан пәйғамбәребез буш сүз сөйләмәде. Бір қашан пәйғамбәребезнең қолы шит хатын қызға тимәде. Ул бір қашанда зина қылмады. Бүтін кіші ширик қылайды. Пәйғамбәребез бір қашан ширик қылмады. Бір пұтқа табынмады. Аллах Тағала инде пәйғамбәребезгә пәйғамбәрлік килгәнче аны саклап, яклап, аны шушы зур вазифаға әзерләде. Һәм пәйғамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шушы зур вазифаны алғаш, Аллаһы Тәғәлә аңа иң зур бәя қойды. Нинди бәя? Ва иннәка лә'әлә хулуқин азим диде. Дөрестлектә синең хылқың, синең әхлагың диде. Ул иң бүйек әхлак диде. Аллаһы Тәғәлә аның әхлагына, аның тәрбиясенә бәяны үзе бирде. Нәрсә дип? Ты обладаешь великим нравом диде. Чөнки Аллаһы Тәғәлә анда шушы әхлакны тәрбияләде. Һәм Аллаһ үзенең илчесенә вазифа бирде. Кушты нәрсәне? Мин сине иң әхлаклы итеп тәрбияләдем. Хәзер син үзеңнең янәшәңдә булганнарны да иң күркәм әхлак ияләре итәргә тиеш диде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Иннама бу'ithtu ли утаммима макаримал әхлак диде. Аллаһ мине бу җир өстенә җибәрде ди, фақат бары тик кешеләрдә булган хылыкларны иң югары дәрәҗәгә ирештерү өчен диде. Иң югары дәрәҗәгә. Сөйкле пәйгамбәребез килеп, кайчандыр үз каршына сахабаларны җыйды. Һәм шушы сахабаларны тәрбияләргә тотынды. Ни өчен? Ли утаммима макаримал әхлак. Аларның хылыкларын диде. Бераз яхшырту өчен димәде. Пәйгамбәребез бераз яхшыртырга гына килмәде. Иң югары дәрәҗәгә ирештерү өчен диде. Чтобы довести их нрав до совершенства диде. Һәм Аллаһ Тәғәлә шундый задача куйдыга. Ул шушы кыска вакытта тәрбияләргә тиеш иде. Иң хәерле, иң иманлы, иң тақва, иң әдәпле, иң әхлаклы буынны тәрбияләргә тиеш иде. Һәм моның өчен Аллаһ аңа бик аз вакыт бирде. 23 ел гына. Карагыз. Нух пәйгамбәр аның стаж работы пророческий миссия русча әйткәндә 950 ел булды. Адам галейхиссалам 1000 ел яшады. Кайсыдыр пәйгамбәр 600 ел яшады. Кайсысыдыр 400 ел яшады. Сөйкле пәйгамбәребез 63 ел яшады. Безнең календар белән әле ул 61 генә чыга. Чөнки хиҗри ел кыскарак. Һәм шуның 23 елыгына җәмәгать пәйгамбәребезгә бирелде. Нәрсә өчен? Аллаһ куйган шушы зур вазифаны гамәлгә ашыру өчен. Чтобы притворить в жизнь менә бу задачаны. Һәм пәйгамбәребез Аллаһның ярдәме белән, Аллаһның бәрәкәте белән шушы вазифаны җиренә җиткереп үтәде. Әлхәмдүлилләh. Һәм сөйкле пәйгамбәребезнең кулына кешеләрне тәрбияләр өчен иң хәерле дәреслек учебник бирде. Ул нәрсә? Аллаһның бөек китабы Коръан. Менә чыкты шәкерт, Аллаһның шәкерте, Аллаһның укучысы. Килде Аллаһ биргән китап белән. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Инна хазал Коръан яһди лиллати хия aqwam ди. Бу Коръан ди. Кешеләрне юнәлтә ди. Кешеләрне алып бара кайда? Дөрес булган юлга дими, иң дөрес булган юлга ди.
Ең дұрыс болған юлға дей. Шуңа күрә қолында учебник, менә аның қаршына хәзер кемнәр кирәк? Шәкертләр кирәк. Аллаһның хикмәте җәмәгать. Карагыз. Аллаһ Тәгалә иң яхшы шәкертен Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә иң яхшы тәрбияне бирде. Аның қолына иң яхшы дәреслек тоттырды. Һәм аның каршына иң беренче шәкертләрне тизеп бастырды. Бу иң хәерле шәкертләр иде. Аның каршына кем килеп басты? Хадиша басты. Аның каршына Әбу Бәкр басты. Гомәр басты. Гали басты. Хамза басты. Абдулла ибн Габбас, Абдулла ибн Масгуд басты. Менә бу иң хәерле укучылар, иң хәерле остаздан, иң хәерле дәресне алдылар. 20 ел. 20 ел. Мондый шәкертләр бүтән бер пәйгамбәрдә дә булмады. Ибрахим янында Әбу Бәкр юк иде. Муса янында Гомәр юк иде. Гайса алейхиссалам янында, Исус янында Абдулла ибн Масгуд, Абдулла ибн Габбаслар юк иде. Аллаһ Тәгалә иң хәерле сахабаларны бирде иң хәерле пәйгамбәренә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм 20 ел дәврендә сөйкле пәйгамбәрбез Аллаһның исемен әйтеп, бисмиллаһын әйтеп, Аллаһ биргән хикмәт белән, Аллаһ биргән бәрәкәт белән, Аллаһ биргән сабырлык белән төрле авырлыкларны үтеп, төрле газапларны кичереп, ул иреште иң зур җиңүгә. Җир өстендә иң хәерле, иң иманлы, иң тақва, иң әдәпле, иң әхлаклы җәмгыять төзелде. Моңа дәлил Пәйгамбәрбез әйтте: "Хайрун наси карни" диде. Икенче бер риваятта "Хайрул куруни карни" диде. Кешелек тарихында, в истории человечества, иң хәерле кешеләр минем буыным диде. Минем каршымдагы кешеләр диде. Ягъни сахабалар. Иң хәерле буын минеке диде. Менә минем сахабаларым. Алардан да яхшы була алмый бүтән бу. Пәйгамбәрбезгә кадәр булмады. Пәйгамбәрдән соң да булмаячак. Алардан соң килгәннәр, шулай ук алардан соң хәерле булырлар. Алардан соң килгәннәр, алардан соң хәерле булырлар. Шуңа күрә беренче урында камиллеккә ирешкән буын сахабалар, аннан соң табигын, аннан соң атбагы табигын. Бу буыннан киткән сайын кеше яхшырмый. Чөнки менә бу булды эталон, подражание булды бу. Аллаһ Тәгалә безгә шушы сахабаларны тәрбияләп күрсәтте иң хәерле кешеләр итеп. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы бәндәләре белән, шуларның кулы белән, шуларның тәрбиясе белән бүтән кешелеккә күрсәтте иң хәерле динне, иң камил динне. Һәм нәрсә диде? Көннәрдән бер көнне, менә шушы авырлыклар аша үтеп, кафирләр, мөшрикләр тарафыннан изүләрне үтеп, газапларны үтеп, ачлыкларны кичереп, блокадаларны кичереп, ниһаят Аллаһ аларга көч бирде, гыйззат бирде, иман бирде, тәрбия бирде, һәм соңыннан үзе бәя куйды. Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати диде. Менә бүген диде, мин сездә булган сезнең динегезне камил кылдым ди. Булды. Менә сез хәзер ирештегез камиллеккә ди. Һәм үземнең ниъмәтемне тамам кылдым, ахырына җиткердем ди. Всё, я довел до конца ди. Свое благо ди. Һәм варадиту лакумул ислам дина ди. Һәм мин сезнең өчен шушы исламнан разый булдым ди. Булды. Менә бу иң хәерле, иң зур җиңү булды бу сахабалар тормышында. Димәк, камиллеккә алар ирештеләр. Бу аяттан без нәрсә аңлыйбыз? Беренчесе, кешелек иман мәсьәләсендә, диндарлыкта, әдәп, әхлакта моннан да зур дәрәҗәдә бер кашанда булмады һәм бер кашанда булмаячак. Әгәр дә кешелекне әдәмнән башлап, кыямәт көненә кадәр күз алдына китерсәк, төрле халыклар, төрле гасырлар, төрле эралар булды. Менә килеп җитәбез пәйгамбәребезгә иң бөек ноктасында булды. Иман, дин, әдәп, әхлак, тәрбия. Иң бөек ноктасы. Аннарысын дагын андый дәрәҗәдә булмаячак. Андый дәрәҗәдә булмаячак. Бу беренчесе. Икенче дәрес ниндин алабыз?
қияметке қадәр, әгәр дә яшәячәк кешеләр, халыклар, милләтләр, дәүләтләр, әгәр дә иманда, гыйбадәттә, әдәп-әхлакта камиллеккә ирешергә теләсәләр, алар шушы маякка карарга тиешләр һәрвакыт. Менә шушы 7-нче гасырда Аллаһы Тәгалә Гарәп ярым утрауында шушы сахабәләр халкын җыеп, тәрбияләп, шушы дәрәҗәгә күтәргәннән соң, без шуларга карап ирешә алабыз. Алар дәрәҗәсенә булмаса да, без шуларга юнәлсәк кенә иманга, тақвалыкка, дингә, әдәпкә, әхлакка, хәерле сыйфатларга ирешә алабыз. Алар безнең маягыбыз булып тора. Һәм Аллаһы Тәгалә үзенең ахыр илчесе аша, иң хәерле буын аша, җәмәгать, бөтен кешелек өчен дөнья беткәнче стандарт булдырды. Менә ул эталон подражания, менә ул стандарт. Шушы стандартка карап без юләнергә тиеш. Шуны өйрәнеп без үзебезне өйрәтергә тиешбез. Әйе, бүген без яшибез 21-нче гасырда. Бүген без ат җигеп атта йөрмибез, әнә нинди атларда йөрибез. Бүген без самолетларда очабыз. Бүген без телефоннар белән сөйләшәбез. Үзебезне бик алга киткән дип уйлыйбыз. Кай вакыт арттагыларга карап, булар артка калган, булар надан булган, булар томана булган дип без бик каты ялгышабыз. Ялгышабыз. Гомумән, тарихчы галимнәр әйттеләр, пик цивилизации давно уже прошел диләр. Кесәдәге iPhone белән бүген син үзеңне бик дахи дип уйласаң да, яки машинаңдагы электроникаң белән бик каты соклансаң да, җәмәгать, яки анда дроннар белән илләр мактанса да, җәмәгать, пик цивилизация күптән үтте диләр. Сөләйман галейхиссалам цар Соломонның дроннары интеллект белән үзләре илне тапканнар, дәүләтне. Патшаның сарайына үтеп кергәннәр, bütün информацияны җыеп кайтып аңа сөйләгәннәр. Хут-хут, нәрсә инде? Дрон бит инде. Сөләйманның бер гыйфрит җене любой F-16-ны или 35-ны, любой баллистик ракетадан тизрәк һәм ераккарак чалган. Бер җене, аның ул җеннәр күпме булган. Сөләйманның Билкис килүгә салган дворец, хрустальный идән һәм идән астыннан аккан, шелтерәп аккан елгалар, кондиционерлар, алар бүген дә юк, җәмәгать, беркемдә дә. Шуңа күрә без бүген үзебезнең ниндидер бер пластмасс кисәкләре белән горурланмакчы булабыз. Без әле дөньяда да аларны куып җитә алмыйбыз. Гаскәрдә дә без аларны куып җитә алмыйбыз. Bütün дөнья карап торды Турциядә балаларның үлгәннәрен. Бер ай буе үлеп яттылар бичаралар. Германия, Европа, Америка, ниндидер МЧСлар килә, ниндидер приборлар белән карыйлар. Сөләйман исән булса, ул 5-6 җинен генә җибәрер иде. 5-6 җин 5-6 минутта bütün ташка таш айырып теге балаларны алырлар иде. Беркемнән сорап та тормас иде. Шулай бит. Менә шуңа күрә бүген безнең ул мәсьәләдә горурлануыбыз юк. Әдәп, әхлак мәсьәләсендә, иман мәсьәләсендә без бигрәк тартта бүген. Чөнки менә стандарт. Аллаһ шулай теләде. Кайбер безнең милләтпәрвәр абзыйларыбыз, нигә чыгасың да минбәргә шул гарәпләрне мактыйсың? Мин гарәпләрне мактамыйм, мин сахабәләрне мактыйм. Бүген bütün гарәп дөньясы карап тора, кичкенә генә бер нокта кадәр газны изүләрен, ватуларын сындырулар, мин аларны мактамыйм. Мин мактыйм сахабәләрне, Абу Бәкрләрне, Гомәр, чөнки бу безнең иманыбыз. Әгәр дә татарлар хәерле булса, алар теләгәнчә, Абу Бәкрләр шунда булыр иде. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә без телибезме юкмы? Менә безнең стандарт шул гасырда калды. Шул урында, шул кешеләрдә калды. Шуңа күрә кайчан гына яшәсәк тә, без шушы стандартта булсак кына без адашмыйбыз. Без шушы стандарт кыямәт көненә кадәр дәвам итәчәк. Пәйгамбәребез калдырган тәрбиядән дә дөнья беткәнче хәерлерәк тәрбия беркем дә уйлап тапмаячак. Монтессори дагын, башкасы дагын беркем дә тапмаячак. Ләкин безнең бүген зәгыйфлегебез, безнең бүген устазларның, галимнәрнең зәгыйфлеге шушы пәйгамбәребезнең мирасын алып, аңлайышлы телдә, җиңел итеп халыкка җиткерергә кирәк. Халыкка шуны аңлатырга кирәк. Без бүген мәхрум булып яшибез шушы бөек мирастан.
Һәм бүген нигә кирәк безгә шушы стандартлар? Менә бүген ир өенә кайта, мөселман ире. Әлхәмдүлилlah, айнык бит инде ул. Авызыннан бик күп җүнле сүз чыкмый инде. Арган, бераз гына кәефе юк. Ләкин ул үзен иң яхшы ир дип уйлый. Беләсезме ни өчен? Чөнки аның күршесендә сәрхуш исерек яши. Теләсә нәрсә кычкыра, һәм ул әйтә: "Хатын ишетәсеңме?" ди. "Мин бит алай кычкырмыйм" ди. Субханалла ди. Шуңа күрә шатлан ди. Хәтта авызыннан үзенең дәлләне җүнле сүз ишетелгән. Менә без үзебезгә табабыз, үзебезгә бәя куер өчен күршедәге бездән хужы кешеләрне. Хатыннар да шулай. Бер җүнсез хатын кызны табалар да карый да: "Тукта, мин андый түгел бит, субханалла. Әйдә минем ирем шатланып яшәсен әле" дип үзенә шундый стандарт куя. Мөселман җитәкчесе, аның оешмасы бар, ул ниндидер министр, анда башкасы булып утыра, ил башлыгыдыр бәлки. Һәм ул карый дагын башка җитәкчеләргә: "Кара, ул бит урлый" ди. Менә мин урламыйм ди. Субханалла ди. Кара, ул халыкны талый. Мин таламыйм ди. Кара, ул алдый. Мин алдамыйм ди. Туктале. Үзеңнән җүнсезләргә карап үрнәк алма. Әйдә кайт стандартларга. Аш бар бит ул китаплар. Менә бит сахабалар. Абу Бәкр җитәкче нинди булган? Гомәр нинди җитәкче булган? Гали, син шуларга карасаң, анда син якында килмисең. Ират, сахабалар нинди ир булганнар гаиләдә? Күрше исереккә түгел, шуларга караса, без анда рядом не стоим. Ничек итеп сахабияләр тугры булганнар ирләренә, безнең мөслимәләр бүген шуларны тыңласалар, психологияләрне түгел. Шуларны карасалар, өйрәнсәләр, алар күрерләр ди, хатын-кыз нинди булырга тиеш. Һәм алар аңларлар, яны они там рядом не стоят. Ничек итеп пәйгамбәребез шушы стандартларны, ата-ана хакы. Субханалла, бүген күбебез үзебезне яхшы ул дип яшибез. Ни өчен? Үзебездән җүнсезләргә карыйбыз чөнки. Карасин сахабалар нинди яхшы булдылар әниләренә. Алар тавыш күтәрү түгел, сүз күтәрү түгел. Алар күз күтәрергә уялдылар әниләреннән. Булды бер сахаба, әтисе белән бер өстәл артында утырганда, элек бит инде тәлинкәләр күп булмаган. Безнең бабайларның да кичкенә вакытта бер савыт куелган. Бөтенесе шул савыттан ашаган. Бер кашанда әтисе ашап туймыйча ашамаган. Бүген әти тизрәк балалар ашап туйгач ашый. Аларга калсын дип. Ул ашамаган. Берәү сорагач: "Нигә син ашамыйсың әтиең ашаганда?" дигәч, әтинең күзе бер ит кисәгенә төшер дә, мин җитезрәк булып аны алып калырмын да, әтинең күңеле төшер. Шуңа күрә үзенә ашаган кисәкләрне алып бетерсен, аннан мин ашармын дигән. Ул башта атасын ашаткан, аннан үзе ашаган. Бүген безгә хатынга, балага акча бар, әтинегә күп кеше акчадай бирмәй ярды. Аларның пенсиялары бар бит ди. Әтинең пенсиясын сора күпме, һәм яшә шул пенсияга, яшәп кара. Булмый икән җәмәгать. Шуңа күрә хатынга җитми, нигә җитә? Алай булмый. Менә шуңа күрә без аларның әти-әни хакын ничек зурлаганын күрсәк, без анда якында килә алмыйбыз икән, җәмәгать. Күрше хакы, укытучы хакы, остаз хакы, шәкерт хакы. Субханалла, укып карагыз. Риза Фахриддинның моннан 100 ел элек язган Шәкертлек әдәбе дигән китабы бар. Ул аны кемгә язган? Ул аны язган гади мәктәп укучыларына. Мәктәп укучыларына язган. Менә аны бүген без укысак, без аңлыйбыз. Бүген мәктәптә ул язган стандартларның сахабалардан алган, табигыйн галимнәрдән алган стандартларның бүген 10% да юк мәктәптә, мәдрәсәдә укытучыга. Бүген укытучыга хөрмәт 10% да юк. Менә шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә без сезнең белән туры юлдан барырга теләсәк, маякны югалтырга ярамый. Ярамый. Яңа машиналарда йөр, яңа самолетлар уйлап тапсыннар. Ләкин яңа әдәп, яңа әхлак, яңа шәригать, яңа дин була алмый. Камиллек ул калды шунда. Шуңа күрә без ирешәсебез килсә, шул стандартка кайтырга тиешбез. Менә шуның өчен Аллаһ иң хәерле җибәрде илчесен. Шуның өчен бөтен кешелеккә үрнәк итеп күрсәтер өчен иң хәерле укучыларны бирде сөекле пәйгамбәребезгә. Иң хәерле гыйлемне ул безгә калдырды. Шушы гыйлемне саклыйм диде. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун диде. Без шушы Коръанны иңдердек, һәм без аны саклаячакбыз диде. Аллаһ вәгъдә бирде безгә шушы динне сакларга. Зур галимнәребезне бирде. Булсын ул Абу Ханифа, Имам Шафиғи, Имам Ханбалиләр, башкалар шушы гыйлемнәрне туплап безгә киштәләргә салып аңлатыр өчен, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә бу бөек мирасны саклыйк. Шушы стандартларга юнәлик, иншалла, барган юлыбыз дөрес булыр. Аллаһ бездән разый булыр.